Җәмәгать кечкенә авылларга килгәч, кеше бөтенсе җыелып журналистлар янына чыга. Шуң хәтле күңелле. Хәзер мин сезгә Кызыл Таң авылын күрсәтеп алыйм әле, монда бер генә урам. Кызыл Таң авылы янында менә шундый күлләр дә бар. Берсе бу якта, икенчесе теге якта күренми әлегә. Табигаты искиткеч. Бу айрым авыл Кызылтаң. Бер авыл гына булганмы Кызылтаң? Или берничә авылны берләштердегез? Юк, Бер авыл. Менә шуннан соң инде Кызылтаң була. Алар айрым колхоз булганнар бит әле. Анарсын менә Урспага кылынча. Аны бик подробно белмибез бит инде без. Мен апа сөйлидер инде, апа сөйләп Ошо булмыйча. монда безнең әтиәниләр менә бөтен. Элек монда бик каты зур семья, менә 16 семья. Бөтенсе элек бит 5-6 бала булган. Әйе. Без мәктәпкә төрләмәгә 5 километр. 25 бала ие. Субханалла. Менә без үстек, укып бетердек, киттек шәһәргә барыбыз да. Шул инде туган авылны барып ташламадык. Һәм кайтып җибез. Но монда постоянно турышлар безнең юк, конечно. Но без атна сайын без монда кайтабыз. Постоянно бер генә җил бит әле. Юк. Бер малай торды. Тордымы? Бер малай ие. Бер үзе тордымы? Бер әби торды, кышкыны китәдер ие. Аннар бер әби монда 5 ел юк инде. Менә 2 әби тордылар әле алар.